алып башлаган. Бу вакытта Биш авылында 4 класслык мәктәп ачылган, халык акчасына инде. Һәм шушы мәктәпне 135 еллык тарихын дәвамында бик күп төрле данлыклы кешеләр тәмамлаган. Данлыклы кешеләр дә һәм гади кешеләр дә. Булар арасында иң беренче чиратта әйтеп китәр идек. Бу 1972 елда Япониядә Саппорода үткәрелгән Олимпия чемпионы Федор Петрович Симашов чаңгы буенча үзебезнең Татарстанда бердән-бер 3 Тукай премиясе биргән булар Димәк Наил Дунаев, Мөдәррис Сәгъләмов һәм Рабит Батулла. Без аларны бик хөрмәт итәбез. Тагын дәвам итәргә мөмкин. Үзебезнең шушы мәктәптә укыган геодезия буенча данлыклы академик Герасимов шушы мәктәптә белем алган. Тагын Мөбәрәкзянов Казанда бүгенге көндә укыта. Марс Константинович Михайлов, бу ГИДУФның ректоры булып узак еллар эшләгән кеше. Тагын бик күпләр. Бүгенге көндә дә мәктәп шушы традицияларын дәвам итә һәм 70 бала бүгенге көндә бездә белем ала. Аларга 15 укытучы белем бирә. Мәктәп бик күп конкурсларда, олимпиадаларда катнаша, призлы урыннар ала, яулап ала. Бик күп безнең сертификатлар, бик күп төрле юнәлешләр буенча күптән түгел генә декабрь ахырында үткәрелгән республика конкурсында, IT чемпион конкурсында безнең мәктәп җиңүче булды һәм интерактив оборудование белән бүләкләнде. 2013-14 уку елы буенча мәктәп безнең Зәй муниципаль районында ел мәктәбе җиңүчесе булды. Без сертификат белән бүләкләндек һәм үзебезнең филиалга технология кабинетына станоклар алдык. Шушы бирелгән акчага, суммага. Бүгенге көндә бездә әйткәнемчә инде 70 бала, филиалда безнең Калын Бастырак мәктәбе 9 еллык мәктәптә 28 бала белем ала. Мәктәптә бергә Биш авылында 2 компьютер классы бар һәм филиалда 1 компьютер классы бар. Безнең бик күп балалар бик күп төрле конкурсларда катнашалар һәм чыгышлар ясыйлар. Күптән түгел генә үткәрелгән январь-февраль айларында без 38 төрле диплом һәм грамоталар, сертификатлар белән бүләкләндек. Буларның 12-се укытучыларныкы. Укытучылар да шулай ук балалар белән бергәләп үзләре дә катнашалар, чөнки бу заман таләбе, аттестация үтәргә кирәк, портфолио тупларга кирәк барыбызга да. 8-9 класста укыган вакытта балалар белән профиль алды һәм профиль буенча төрле анкеталар, әңгәмәләр үткәрелә. Һәм 10-11 класста укыганда алар шулай ук профиль буенча үзләре имтиханнар сайлыйлар. Бүгенге көндә мәктәпнең 24 студенты төрле уку йортларында белем ала. Булар физика, математика, химия, биология буенча, медицина буенча, педагогика буенча. Алар бик күп. Без алар белән даими очрашып торабыз. Алар үзләре дә киләләр. Мәктәпне бүгенге көндә элекке елларда ана түгел, бикелеп бетергән укучылардан, шушында укыган укучылар да килеп мәктәпнең хәлен белеп торалар. Без үзебез дә аларның хәлен белеп торырга тырышабыз. Ветеран укытучыларыбыз белән дә, лаеклы ялда укытучылар белән дә элемтән югалтмыйбыз. Сентябрь аенда, ел дәвамында 25 майда даими очрашып, чәй өстәлендә артында без сөйләшүләр дәвам итә. Үзебезнең мәктәпне ярдәмнән ташламаган безнең район җирле үзидарә башлыклары, район, шулай ук муниципаль район җитәкчелегенә без рәхмәтебезне белдерәбез. Мәсәлән, безнең үткән уку елында мәктәпкә таләп буенча булырга тиеш заманча мәктәпне карап торырга тиеш тышкы яктан һәм эчке яктан видео буенча әйтәбез видеонаблюдение. Менә безнең депутатыбыз шушы видеонаблюдениене урнаштырды мәктәпкә һәм без моның өчен аңа бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Бу Давыдов Илья Русланович, ул Зәйнең Мефрауилс заводы директоры, безнең Биш авыл депутаты. Янда дип әйтергә мөмкин. Шулай ук җирле үзидарә башлыгы Дамир Багаш Насретдинов безне ярдәмнән ташламый. Мәсәлән, аңа әйтсәк тә, ул безне төрлечә булышырга тырыша. Район мәктәпләре арасында Биш авыл мәктәбе элек-электән шул тарихлы, үзенең төпле белем бирүче укытучылар белән аерылып торган һәм мин уйлавымча ул бүгенге көндә дә шулай һәм шулай дәвам итәчәк дип. Мәктәпнең үткәне бар, бүгенгесе дә һәм киләчәге дә булыр дип